الأول هو الله والآخر هو الله الظاهر هو الله الباطن هو الله قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله تعالى قرآن دايتا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن المشركين. Ғафу итуні үзеңе ал, яқшылыққа шақыр һәм наданнардан шитләш бұрыл. Аллаһ Тәала үзенең пәйгамбәренә әйтә, ғафу итуні үзеңе ал, ягъни ғафу итуні кулланышка ал, һәм дә яқшылыққа шақыр һәм наданнарга игътибар итмә, алардан бұрыл. Шулай Аллаһ Тәала мөминнәрне сифатлап әйтә: وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Алар ашуларын басалар, һәм кешеләрне гафу итәләр, һәм шундый изгелек кылучы мөминнәрне Аллаһ Тәала ярата. Әгәр дә Аллаһ Тәала кешенең калбына рәхмәт салды икән, ул кеше шушы мәрхәмәт сәбәпле кешеләрне гафу итә. Һәм әлбәттә моның нәтиҗәсе Аллаһ Тәала каршында булачак, һәм Аллаһ Тәала ул кешене ярата. Һәм нәтиҗәсендә Аллаһ Тәала үзе ул кешене гафу итәчәк. Аллаһ Тәала әйтә: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Allah Teala әйтә: Üstünlük iyaləri, гыйлемлек һәм дә абруйлык ияләре сездән ант итмәсеннәр, һәм мөмкинчелеге булган кешеләр, ягъни байлар ант итмәсеннән якын туганнарга, мискиннәргә һәм Аллаһ юлында хиҗрат кылганнарга ярдәм итмәскә дип ант итмәсеннәр. Бәлки гафу итсеннәр һәм изгелек кылсыннар, әллә Аллаһ аларның үзләрен гафу итүен теләмәсләрме? Валлаху гафур рахим. Дөслектә Аллаһ Тәала гынаһларны ярлыкаучы, мәрхәмәтле. Бу аятлар инде Абу Бакр радиллаһу анһу турында. Бер вакыт Гайша радиллаһу анһаны зина кылды дип бер ярат белән гаепләделәр. Һәм ул зина кылмады дип аят ингәнчә кадәр шактый вакыт үтте. Шушы вакыт эчендә кайбер кешеләр инде аны зина кылган дип гаепли башладылар, төрле сүз сөйли башладылар. Бу кайчан булды? Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сәфәргә барды һәм сәфәрдә Гайша радиллаһу анһаны алды сәфәргә. Ул дия өстендә, палатка эчендә утыра иде һәм ул кечкенә булганга күрә аның булуы булмавы бик сизелми иде. Һәм ул сахрага йөрергә киткәндә караван китә һәм Гайша радиллаһу анһа үзе шүлдә кала. Ягъни онытып калдыралар аны. Һәм бер гарәп инде аны үлүеннән куркып инде аны үзенең диясенәме, атынамы утыртып апкайта Мәдинәгә. Һәм кешеләр инде булар зина кылган дип сүз тараталар. Һәм Аллаһ Тәала аларны зина кылмавы турында аят индергәнчә кадәр күп кенә шактый вакыт үтә, һәм шул вакытта инде бозык сүзләр таралган була. Һәм Абу Бакр радиллаһу анһу инде шушындый фикерне әлбәттә хупламый, бу бит инде аның кызы һәм Мистах дигән кешегә ярдәм итмәскә ант итә. Бу Мистах дигән кеше ул аңа Абу Бакр моңарчы ярдәм итә торган булган. Инде ул шушы начар фикерле кешеләр рәтенә кергәч, ул инде ант итте, мин аңа ярдәм итмәм дип. Шуның турында Аллаһ Тәала аят индерә. Алар гафу итсеннәр һәм
kişirsinler. Әллә Аллаһ Тәала аларны гафу итүен теләмиләрме кыямәт көнендә? Шушы аятлардан күп кенә мәгънәләр алып була безгә. Әгәр дә без Аллаһ Тәала безне гафу итүен телибез икән, ул вакытта без үзебез кешеләрне кичерергә тиешбез, кешеләрне гафу итәргә тиешбез. Ибн Масгуд радиллаһу анһу китергән хадистә шулай әйтелә: мин дия хәзер үк күз алдыма китерәм дия, ничек Пәйгамбәр саллаллаһу сөйли иде. Пәйгамбәрләрдән берсе турында ул үзенең халкын Аллаһны берләү диненә чакыра иде. Алар аңа ташлар атып канын агыза иделәр. Ул исә: "Эй Раббым, халкымны гафу ит, алар аңламыйлар" дип Аллаһ Тәаләгә дуа кыла иде. Ягъни шушындый китерә мисалны Пәйгамбәр саллаллаһу элеккеге пәйгамбәрләрдән булган шундыйлар, аларны халыклары җәберләйделәр, алар исә алар өчен дуа кылып хидаят сорыйдылар. Бу әлбәттә зур эш һәм шуның сәбәпле дә дин таралган ул, һәм Аллаһ Тәаләгә гыйбадат кылу дине таралган. Һәм әлбәттә без гафу итсәк, шул вакытта кешеләр безне күрәчәкләр һәм Аллаһ Тәалә диненә киләчәкләр иншаллаһ. Шулай ук Аллаһ Тәалә башка аятта да әйтә, шушы гафу итүнең өстенлеге турында. Аллаһ Тәалә әйтә Шура сүрәсендә: "Ва араларыннан берсе залимнәрдән хаксыз җәберләнсә, бергәләшеп ярдәм итеп ул җәберләнгән мөмин кардәшләрен тоткарырлар" ди мөселманнар. Ягъни җәберче кешене тотырлар һәм җәберче кешене туктатырлар ди. Явызлык белән зулым итүчегә җәза бирелә үзе зулым иткән хәтлегенә. Ягъни нинди зулымлык кылган ул, шул зулымлык аңа бирелә. Әгәр мазлум кеше, зулымлык кылынган кеше залимне гафу итсә һәм араларын ислах кылса, бу эшнең әҗере Аллаһ хузурында сакланыр, әмма Аллаһ хаксыз зулым итүчеләрне сөймидер. Әгәр дә ул зулымлык кылган кеше үзе, мазлум кеше, ул зулымлык кылган кешене гафу итсә, бу әлбәттә Аллаһ каршында өстенлек була, Аллаһ Тәалә каршында аның әҗере языла. Әлбәттә кыямәт көнендә ул аның өчен сөйнәчәк. Һәм инде җәза биргәндә өстенлек җәза бирсә, әлбәттә Аллаһ Тәалә каршында гынах була. Шуңа күрә җәза биргәндә туры килә торган җәза итеп кенә бирү мөмкин. Бер мазлум хаксыз зулым итүчедән арттырмыйча үч алса, аңа гынах юк һәм аңадан үч алу да юктыр. Ягъни мазлум кеше казый янына барып, казый аңа зулым кылган өчен җәза бирсә, шушы җәза алган өчен бу мазлум кеше гынахлы булмас. Кешеләргә зулымлык итеп җир өстендә хаксыз явызлык кылучы залимнәргә җәза бирергә шәригатьтә юл бардыр. Ул залимнәргә ахирәттә рәнҗетүче газап булыр. Әмма берәү хаксызга, зулымга сабыр итсә һәм залимне гафу да итсә, бу эш, ягъни үч алмыйча сабыр итү һәм Аллаһ ризасы өчен гафу итү бик зур саваплы һәм бик зур файдалы эш. Әгәр дә зулымлык кылынган кеше ул кешене гафу итсә, зулымлык кылган кешегә, әлбәттә бу Аллаһ Тәалә каршында өстенлек була һәм аның дәрәҗәсе үстен була. Һәм әлбәттә зулымлык кылган кешене гафу итүченең әлбәттә аның дәрәҗәсе күтәреләчәк кенә һәм абруе артачак кына. Ничек китерелә хадистә Абу Хурайра радиллаһу анһу китерелә. Кала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллама: "Ма нақасат садақатун мин малин, ва ма зада Аллаһу 'абдан би'афвин илля 'иzzan, ва ма тавадаа ахадун лиллаһи илля рафаъаху Аллаһ." Садақа бирү белән мал кимими. Һәм әгәр Аллаһ бәндәсе берәүне гафу итсә, Аллаһ Тәалә ул бәндәнең абруен арттыра. Һәм әгәр дә кеше Аллаһ Тәалә ризалыгы өчен түбәнчелекле булса, тәкәбберлектән баш тартса, ул вакытта Аллаһ Тәалә аның дәрәҗәсен күтәрер. Һәм әлбәттә
ул гафу итүчеләрнең урыны җәннәттә булачак. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Васари'у иля магфиратин мин раббикум ва джаннатин 'ардуха ас-самавату вал-арду 'идdat лил-муттaqин, аллазина юнфиқуна фис-сарра'i вад-дарра'i вал-казимина al-ghayza wal-'afina 'anil nas, валлаху юхиббул мухсинин." Ашыгыз Раббыгыздан гафу ителүгә һәм җәннәткә, ул җәннәтнең киңлеге күкләр һәм җир кебек, ул тақвалы бәндәләр өчен әзерләнгән. Ул тақвалы бәндәләр Аллаһ Тәгаләгә авыр хәлдә дә, яхшы хәлдә дә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен садака бирәләр һәм алар ачуларын басалар һәм кешеләрне гафу итәләр. Дөреслекдә Аллаһ Тәгалә шундай изгелек кылучы мөэминнәрне ярата, сөя. Һәм әлбәттә бу гафу итү сыйфаты безнең иң беренче якыннарыбыз, туганнарыбыз, гаиләдәге кешеләр өчен булырга тиеш. Чөнки алар безнең иң якын кешеләребез һәм әлбәттә без аларга иң беренче чиратта шушы гафу итү сыйфатын кулланырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Ey müminler, tahqiq sizin xatınlarınızdan hem balalarınızdan bardır sizge düşman bulganları. Onlardan saklanınız, yani onların fitnesinden saklanınız, gafil bulmağız. Eğer onlarını gafu etseniz, хаталарын һәм аларны шелтә кылуны куеп хата эшләрен кичерсәгез, әлбәттә Аллаһ Тәгалә ярлыкаучы һәм рәхимле. Ул сезне гафу итәр иншаллаһ. Прояви снисходительность. Аллаһ Всевышний сказал: прояви снисходительность, вели творить добро и отвернись от невежд. Также Аллах описывает верующих: сдерживают они гнев и прощают людей. Воистину Аллах любит творящих добро. Когда Абу Бакр радхиаллаху анху услышал клеветнические речи, распространявшиеся некоторыми грешными людьми и порочившие честь его дочери, матери правоверных Айши радхиаллаху анха, то душу его охватила скорбь, и он поклялся прекратить оказывать свою помощь тем неблагодарным, которые вели эти греховные разговоры, после чего был ниспослан аят, в котором сказано: «И пусть занимающие высокое положение и обладающие недостатком среди вас не клянутся, что перестанут оказывать помощь родственникам, беднякам и переселившимся на пути Аллаха, и пусть они прощают и извиняют. Разве не хотите вы, чтобы Аллах простил вас? Ведь Аллах прощающий, милосердный». Всевышний также сказал: «Не равны между собой доброе и дурное, отражай же тем, что лучше, и тогда тот, с кем ты враждуешь, станет тебе как близкий друг. И не будет наделен этим никто, за исключением проявивших терпения, и не будет наделен этим никто, кроме обладающих великим уделом». بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.